Румия Миңнеханова үзе Күбәгә улы кызы. Урта мәктәпне тәмамлагач, яхшы укучы буларак, аны табын мәктәбенә эшкә юллыйлар. Мен 53 елда 10 классны бетердем. Ул вакытларда кадерле әле укыган кешеләр. Табынга җибәргәннәр укытучы итеп 30 балалы бер класс бирделәр, бакча утарга инде. Бер бала тыңламый, мен теге балага китереп типтем дә әйбәтләп кенә. Шуннан теге бала җылы-җылы кайтып китте дә, әнисен алып килеп, бөтен мәктәп купты. Мен җылы-җылы Күбәккә кайтып киттем. Шулай итеп, үзе дә сизмәстән Тойгилдә урнашка килә кыз. Ул чорда китапханәләрдә китаплар да байтак, китап яратып укучы яшьләр дә бик күп. Яшь кенә ут борчасы Румия авыл яшьләре белән бик яратып аңлашып эшлиләр. Укучылар бик күп, яшьләр белемгә омтылдылар. Кинолар була торган ие. Бергә клубы да булды, китапханәсе дә булды. План бирә торганнар, мәсәлән, 500 китап укучы, 200 китап укучы, шулай итеп план бирә торганнар, фәлән китап 20 елга бер кеше 20 китап укырга тиеш дип, шундый жүкләмәләр бирә торганнар. Шушы клуб елында ул үзенең гомерлек парын да очрата. Тойгилдәнең иң матур һәм батыр егетләреннән берсе булган Дөлфәт Шәмсетдинов Румияны үзенә карата да куя. Егетләр күп инде. Шунда шушы берсен генә яраттым. Шәмсетдинов Дөлфәт исемле гармунчы. Гармунчы кирәк безгә клубта эшләгәндә. Шул гармунчы җегет мине күреп алды да, яңадан кырына җибәреп саклап куйды. Авыл китапханәсендә 20 ел хезмәт куя Румия Миңнеханова. Авыл советына секретарь кирәк булгач, авыл җитәкчелеге әлбәттә әлеге җаваплы һәм катлаулы вазифаны Румияга ышанып тапшыра. Шуннан председатель ширләде, яңадан председатель булды мәле бер 5 ел. Шулай итеп, яңадан шул секретардан пенсияга чыктым инде. Менә һәр бер хуҗалыкка налог, страховой дигән әйберләр бар. Менә шулар авыл советы өстендә 5 тәңкә, 3 тәңкә итеп түли торганнар. Шул акча җыеп та үтте инде гомер. Әлеге җаваплы хезмәтне 20 елдан артык алып бара Румия Миңнеханова. Бәхетле әтиянене сөендереп, бер-бер артлы Илфак, Зөлфия, Фаягөл, Илһам һәм Рәмилә дөньяга киләләр. Балалар да үзләре кебек тырыш, укуга тартылучы булалар Румия һәм Дөлфәтнең. Өйдә булгандыр балалар, безнең әни кич белән клубта, көндез агыйдатыр. 12-дән библиотека, аннан соң клуб. Бираны бик күрмәдек дә, әби булды. Әби белән 5 бала үстек. Мен инде үзем китапханәче булып эшлим. Ул китапханәче булып эшләү тоже шараклы булмагандыр. Аннан соң әле кайбер китапны сорыйм, бу китапны әни укый. Юк, әле яшен җитмәгән. Менә үзем китапханәче булсам, любой китапны алып укыйм, имештирим. Шуннан кеткәндер инде ул. Инде син врач буласың да, син врач буласың. Мин ул вакытта врачның нәрсә икәнен дә белмичә инде 14 яшьтән бөгелмәгә укырга киттем. Янигә дәгъва белдердем мин. Әни мин монда укый алмыйм. Менә әни бер генә сүз инде. Ничек киттең, шулай барасың тагын кире. Шулай итә укымыйм дия 3 ел үтеп китте. Лаеклы ялга туктагач та өйдә генә утырмый Румия апа. 35 елдан артык абыстай вазифасын башкара. Шушы көннәрдә Румия Миңнеханова 90 яшьлек олуг юбилеен билгеләп үтте. Шул уңайдан ул котлаулар кабул итте. Юбилейны котларга район советы башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов, район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов килде. Азат Әхмәтҗанов юбилейга район башлыгының котлауларын җиткереп, рәхмәт хатын һәм тәмле күчтәнешләр тапшырды. Хөрмәтле Румия апа, туган көнегез олы юбилейгыз белән котлап, сезгә сәламәтлек, иминлек, хәерле гомер кичерүегезне телим. Туачак һәр көн сезгә зур куаныч һәм шатлыклар гына алып килсен дип, сезне Альберт Рович Хузин тәбрикле ярама. Илгиз Низамов та тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Румия Миңнеханова шулай ук Тойгилдә авыл җирлеге башлыгы Дамир Миңхаҗевның һәм авыл җирлеге ветераннар советы рәисе Рауил Миңхаҗевның да туган көн котлауларын кабул итте. Бүгенге тормышыннан бик канәгать юбилер. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.